Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Элекеге вакытта адам балаларының саннары әз, ә гомерләре озын булган. Нух пәйгамбәр вакытындагы бер хатын-кыз турында шундый бер риваят бар. Ул хатынның гомере бик озын булып, әллә ничә 100 яшькә кадәр җиткән. Сизелдеме озак яшәүең дигән сорауга. Ишекнең бер ягыннан кердем, ә икенче ягыннан чыктым сыман гына тоелды дигән. Кайбер кешеләрнең гомерләре кыска гына булса да, әгәр дә кеше иманлы икән, Аллаһның рәхмәтенә ирешә ала. Һәм киресенчә, кеше бик озак яшәп тә, әгәр дә имансыз икән, ул Аллаһның ачуына эләгергә мөмкин. Чөнки әгәр дә кешенең күңелендә кечкенә генә бер төк хәтле дә иман юк икән, аның бер яхшылыгы да, бер изге гамәле дә Аллаһ тарафыннан кабул ителми. Хәтта тау хәтле алтыннарны садака рәвешендә бирә торган булса да. Иң мөһиме ул иман. Мөселман кешене мөселман түгелдән айыручы ул иман. Ике дөнья бәхетенә ирештерә торган. Аллаһ вәгъдә иткән җәннәтләргә керү өчен ачкыч ул иман. Иманлы кеше, иман дип әйтәбез. Ә нәрсә соң ул иман? Иман ул исламда булу. Ә ислам бер Аллаһка буйсыну дигәнне аңлата. Һәм исламның нигезе ул Аллаһтан ингән вахи, ягъни Аллаһ сүзе булган Коръән, һәм Аллаһ сүзен кешеләргә өйрәткән һәм эшләп күрсәткән пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям хадисләре һәм сөннәтләре керә. Иман ул Аллаһ тарафыннан ингән вахигә бер шиксез ышану, аны кабул итү, бер сүзсез инану дигәнне аңлата. Мисал өчен Коръәндә Раббыңнан ингән вахи дигәнне аңлата. Раббыңнан ингән Коръән хөкемнәренә ияр. Бит Раббыңнан башка итәгать кылырга, куллык күрсәтергә яраклы илаһи һич юк, һәм мөшрикләрдән читләш. Әнғам сурәсе 106 аят. Иман ул Аллаһтан ингән вахигә бер сүзсез, бер шиксез ышану. Иман ул безне ислам динендә тота торган уйлар, ислам динендә тота торган сүзләр, һәм иман ул безне ислам динендә тота торган гамәлләр. Аллаһтан сорыйбыз: "Әй Аллаһы Тәгалә, безне иманлы кешеләрдән итсәң иде." Амин.